Арсызны хәерле көннәр. Бүген көндә милли мәгариф өчен нинди шартлар бар? Аллага шөкер дип әйтәм мин бүгенге көндә. Шулай бит. Менә шорт дигәндә без нәрсәне күз алдында тотабыз? Шорт дигәндә телне өйрәнү өчен мөмкинлекләр. Менә бүгенге көндә безнең Аллага шөкер татар теле укытучыларыбыз, туган теле укытучыларыбыз җитәрлек. Һәм алар категорияле. Алар тәҗрибәле, алар үз эшләренең остазлары. Бүгенге көндә бар безнең дәреслекләребез. 89 дәреслек бүгенге көндә безнең федераль исемлектә, тагын 31 уку әсбабы бүгенге көндә федераль исемлеккә кертү өчен тапшырылды, һәм алар мәктәпләрдә кулланыла. Һәм тагы 43 уку әсбабы бүгенге көндә әзерләнә. Ягъни булган дәреслекләребез дә бар, яңалары да языла. Аллага шөкер. Куллану өчен уку әсбапларыбыз, дәреслекләребез бар. Интернет платформасында куллану өчен без Сберкласс дәресләрен ясадык. Рәхәтләнеп кулланырга, дәресләрдә кулланырга мөмкин. Шушы көннәрдә генә укытучылар өчен контроль үлчәү материаллары эшләү төгәлләнде. Шулай ук сайтка куелды. Шуңа күрә менә бүгенге көндә кулдан килгәннең барысы да диярлек эшләнә. Норматив база өстендә бик зур эш алып барыла. Ягъни телләрне укытуны мәктәпләрдә тагыда ныгыту, тирәнәйтү турында сүз алып барыла. Мин әйтмәс идем бүгенге көндә безнең